Хәерле көн укучылар. Дәресебезнең практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирим. Бирелгән рәсемнәргә карап, кроссвордны шиш. Әйдәгез хәзер җавапларыгызны чагыштырып тикшереп алыгыз. Икенче бирим. Сорауларга төгәл җавап бир. Беренче сорау. Кеше тәненең тышкы төзелешенә нәрсәләр керә? Дөрес җавап. Кеше тәненең тыштан күренеп торган өлешләренә баш, муен, гәүдә, куллар, аяклар керә. Гәүдә төзелешенә нәрсәләр керә? Дөрес җавап. Гәүдә төзелешенә күкрәк, арка, корсак керә. Өченче сорау. Кешенең эчке органнарына мисаллар китер. Һәм дөрес җавабыбыз кешенең эчке органнарына йөрәк, баш мие, үпкә, ашказаны, эчәклек, бавыр керә. Укучылар, без сезнең белән бүген кеше тәненең төзелеше темасын карадык. Сезгә дәрес бик файдалы һәм кызыклы булгандыр дип уйлыйм. Шуның белән дәресебез тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.